Соңгы заманда бөтен Россиягә Украинадан качаклар килә. Бер өлеше Татарстанга да килә башлады. Казанга да, Чаллыга да, Татарстан башка шәһәрләренә дә. Хәтта алар хәзер байракларын чыгарып, әлемләр куеп, үз урамларда, үз ополчение өчен ярдәм истәп, хәйр истәп торалар. Аларга милиция да бәйләнми. Хәтта монда бит шундый бер булып чыга. Канунлары бузалар. Санкция бирелгән малларга шулай урамларга басып, хәйр истәп торырга. Үз байракларын куярга, Донецкая республика байрагын монда күрсәтергә. Бу бит әйтик Украинага каршы бер булып чыга. Һәм дә безнең нәрсәдән biz korkup durabız. Әйтик анда тора ополченец. Аны исемендә күрсәтмиләр, кайчакта йөзендә күрсәтмиләр. Чөнки ул Украина дәүләтенә каршы чыгып һәм Украинадагы полициядән, Украинадагы менә иминлек көчләреннән куркып тора имеш. Әмма дә бит безнең канунларга күрә дә бит бу бандит кеше. Ул анда корал белән үз дәүләтенә каршы чыккан. Нәрсәгә каршы чыккан? Украина телен яратмаган, нәфрәт иткән, Украина мәдәниятеннән, культурасыннан нәфрәт иткән һәм дә Татарстанга качып килә. Ничек карый безнең мәдәниятебезгә? Ничек карый татар теленә? Бу бер мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, менә бу ополченецларның монда гаиләләре килә. Хатыннары килә, гаилә агзалары килә, балалары килә һәм дә монда әйтик шулай вынужденный переселение статусын алырга тырышалар. Һәм дә ирләрен монда китеп торалар. Ирләре кем анда? Корал белән сугышкан ирләре бандит булып чыга. Нәрсәгә кирәк алар безгә менә монда Татарстанда? Монда алар тагы да ызгыш чыгарыргамы? Тагы безнең республикабызга каршы чыгарга киләчәктә. Алар бит инде бу көрәшне таныйлар, кан тәмен беләләр. Әлбәттә, безнең милләтебезгә дә каршы булачаклар.